Бисмиллаһи рахмани рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Рабби шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул уқдатан мин лисани яфкаху каули. Без алдагы темада әйткән, әйтеп киткән идек. Коръәннең хакларын, аның аятларыннан фикерләү, төшенү дидек. Аннан соң шул гыйлем белән инде алган гыйлем белән гамәл кылу һәм инде тарату аны, җиткерү. Аятларын җиткерү. Аллаһ китабы ул азиз, Ул һидаять китабы, ул туры юлга чакыра торган, өнди торган китап. Аның исеме бар Әл-Фуркан, развлечение, аера торган яхшылык белән яманны, хәләл белән харамны, шайтан белән Аллаһ юлын аера торган. Мөнафикның калебе һәм мөэминнең калебен аера торган китап ул. Инна һазал Коръән яһди лилләти һия аквам дип әйтә. Дөреслектә бу Коръән иң туры юлга күрсәтә, дип әйтә Раббыбыз Аллаһ Әл-Исра сүрәсе 9 аят. Раббыбыз Аллаһ да әйтә: Инна әнзәлнәһу Коръәнән арабиян ләалләкум тәгъкилун. Дөреслектә без Коръәнне иңдердек гарәп телендә ләалләкум тәгъкилун. Әү сез бәлкем сез уразумеет, то есть акылыгыз килеп җитәр безнең зиһенгә зиһенгә җиңел итте. Гарәп теле ул сүзгә иң бай, саф, чиста тел. Икенче бу Юсуф сүрәсендә икенче аятында килде. Зухруф сүрәсендә өченче аятында инна җәгальнәһу Куръанан арабиян ләалләкум тәгъкилун. Шулай ук ләалләкум тәгъкилун, то есть инна дөреслектә без җәгальнәһу Куръанан арабиян. Без эшләдек шулай. Эшләдек Коръәнне гарәп телендә ләалләкум тәгъкилун шулай ук килде. Безнең зиһен өчен аңлаш, аңлашырлык булсын өчен мәгънәләре, сүзләре аңлашылыр өчен Аллаһ субхану ва тааля безгә җиңеләйтте. Бер сурәдә, кыска гына сурәдә, Камар сүрәсендә дүрт тапкыр әйтте, "Ва лакад яссарнал Куръана лиззикри" диде. Без дөреслектә җиңеләйттек Коръәнне зикер өчен, ятлар өчен дә, укыр өчен дә, бер-беребезгә нәсихәт кылыр өчен дә без аны җиңеләйттек, диде. Имам Ахмад, имам Сунна, Ахмад ибн Ханбал, рахимахуллаху тааля, анан Аллаһ рәхимле булсын, ул нәрсә дип әйтте? Ә, безнең инде сөннәттә, Коръәндә карап чиста гарәп теленә килде, шуңа күрә ул сөннәтне әйтте инде. Сөннә түфәссирул Коръән диде. Сөннәт ул ди, Коръәнне тәфсирли ди, аңлата. Раббыбыз Аллаһ Нәхл сүрә, Нәхл сүрәсенең пчелый 34 44 аятында әйтә: "Ва анзална иләйкә зикра литубаййина линнаси ма нузила иләйһим ва ләалләһум ятафаккарун." Ва анзална иләйкә зикра сиңа Коръәнне иңдердек ди. Зикра литубаййина линнас. Сезгә бәян кылсын өчен кешеләргә. Ма нузила иләйһим нәрсә сиңа, нәрсә аларга иңә. Ва ләалләһум ятафаккарун. Шулай ук монда ук теге фикерләр, фикерләрләр син аңлаткач дип әйтә инде. И һәм инде галимнәр арасында инде бернинди хилаф юк, разногласие. Гарәп телен өйрәнүдә ул ваҗиб булып тора. Гарәп теле халкыннан халкыннан булмаган кешеләргә, мөселманнарга ул ваҗиб, обязательный. Һәм инде бу эштә инде кешенең инде нык теләге була тиеш инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте: "Ихрис аля ма янфа'ук васта'ин биллаһ ва ла та'җиз" диде. Ихрис, хирс Ул сильно желать, нык теләгә. Ихрис аля ма янфа'ук. Нык итеп телә, үзеңә файда китерүдә. Вәстәгыйн билләһ, Аллаһтан ярдәм сора. Аллаһ ул, аның исеме бар, әл-мустаан. Аннан ярдәм сорарга кирәк. Вәстәгыйн билләһ вә ла та'җиз диде. Вә ла та'җиз ул мин булдыра алмыйм дип әйтмә. Күбрәк сүзләр әйт. Ла хаула ва ла куввата илля биллах дин. Хасби Аллаһ ва ни'мал вакил. Раббыбыз Аллаһ әйтте: Ман кана юриду саваб дунья, фа инда Аллаһ саваб дунья вал ахира дип әйтте. Кем инде тели бу дөньяның әҗерен диде, фа инда Аллаһи аның янында ди бу дөньяның да, ахирәтнең дә савабы ди. Фа инда Аллаһ, фа инда Аллаһ аның янында. Кәферләр янында түгел, бер кемнәр янында түгел, фа инда Аллаһ. И Расулыбыз бу Ән-Ниса сүрәсе 134 нче аят. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Фа иннәһу ла юналу ма индәһу илля би таатих" диде. То есть дөреслектә сезгә аның яныннан, Аллаһ яныннан сездә җит, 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 барып җитми хәерлелек илля би таатих диде. Я илля дә мәгәр аның кушканнарын үтәп, тыйганнарын тыелу. Ул инде аңлау, инде без мохтаҗ Аллаһка. Я әйюһән-нас, әнтумул фукарау илаллаһ, валлаһу һуәл ганиюл хамид дип әйтә. Әй кешеләр, сез фәкыйрьләр дип әйтә, сез мохтаҗ Аллаһка дип әйтә. Аллаһ ул ганиюн хамид, ул бай, ул хамид, ул достохвальный. Аны ул бездән не нуждается, мы нуждаемся в нем. Аллаһ ул Аллаһу әхәд, Аллаһу әхәд, Аллаһу самад дип әйтәбез без. Кул һуаллаһу әхәд, Аллаһу самад. Әйт, Аллаһ ул бер, самад ул самодостаточный, ул беркемгә дә не нуждается, мы нуждаемся в нем. Шуны инде аңларга кешегә э, и бу динне алуда, э, гарәп телен өйрәнүдә, э, гарәп Коръәннең мәгънәләрен аңлауда бик нык теләргә, теләк нәрсәгә теләк дип әйттек. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә Ибраһим сүрәсендә: "Ва атакум мин кулли ма сәәлтумух" дип әйтә. "Ва атакум мин кулли ма сәәлтумуху ва ин таудду ни'маталлаһи ла тухсуха" дип әйтте. Сезгә бөтен әйберне бирдем, нәрсә сез сорадыгыз дип әйтә. Ва атакум мин кулли ма сәәлтумух. Сез миннән нәрсә сорадыгыз, аннан сорадыгыз, то есть Аллаһтан сорадыгыз, бөтен әйберне бирдем диде. Ва ин таудду ни'маталлаһи, то есть сез кайчан шутлай башласагыз Аллаһның ни'мәтләрен ди, ла тухсуха ди. Санап бетерә алмассыз ди. Шуңа күрә э, сорар өчен иң беренче әйтте, ва атакум мин кулли ма сәәлтумух. Сорар өчен сәәлтумух, именно сез сораган әйберне бирдем ди. Ә кем сорамый, кемнең теләге юк икән, сорар өчен ул хаҗәт кирәк. Хаҗәт хаҗәт булышын инде теләк теге бик нык теләр белергә кирәк ана әһәмиятен, әһәмиятен. Шуңа күрә инде без гафиллектә булмыйк. Э, бу Коръәнне, сөннәтне аңлауда ул инде безгә хәерлелек дөньяда да, ахирәттә дә сукыр булмаска, Аллаһның дине ул нур, гыйлеме нур, нур Аллаһу нуру самавати вал ард дип килә. Э, ул нур күкләрнең дә, җирләрнең дә нуры ул. Шуңа күрә без аңа бик нык э, әһәмият белән бик серьезно должны относиться. Субханак Аллаху ва бихамдик. Ашһаду ан ла илаһа илля ант. Астагфирука ва атубу илейк.